үзгәрәк рольне башкарам. Гадәттә инде мин лирик герой булсам концертта, бүген мин усал җитәкче ролендә. Бүгенге концертның тематикасы ул язгы эшләр, субботник, өмә. Шушы концертка килгән җырчыларны өмәгә чыгарам, җыештырырга һәм үземнән шундый кырыс җитәкчене сурәтлим. Ләкин чынбарлыкта исә мин андый түгел. Шуңа күрә бераз икенче төрлерәк, бераз читенрәк дип әйтим, сәхнәгә чыгып шундый рольне уйнау. Безнең костюмлар әзер, сумкалар әзер, безгә шалтыратсыннар да без һәр вакыт монда чыгыш ясарга рәхәтләнеп ашыгабыз, чөнки монда безнең дуслар беренчедән, икенчедән монда безнең тамашачыларыбыз. Гомумән инде монда чыгыш ясау бик тә күңелле, һәр вакыт чыгыш ясарга без әзер. Концерт шундый яхшы бара, шундый күңелле, җиңел бара. Концерт бик тә җылы башланып китә. Мен Габдулла исемендәге Казан дәүләт филармония концертлары да тамашачылар һәр вакытта барлык тамашаларны кабул җылы кабул итә. Һәм һәрбер репликага, һәрбер мәзәккә ул көлә, кул чаба. Һәм мондый залларда эшләргә билгеле күңелле һәм рәхәт. Һәр вакыт сәхнәгә чыкканда иң беренче максат тамашачының кәефен күтәрү, бөтен проблемаларын оныттыру. Зифа Панагаеваның «Сездән кебек» дигән җырын алып килдем. Һәм Рустам Гизатуллинның «Аккошлар күлендә» дигән җырын алып килдем. Менә бу филармония концертлар залында, бирә торган концертларда һәр вакыт җылылык аласың. Башка залларда да шулай ул. Менә бүген инде аеруча бер рәхәтлек. Әллә Болгар концерты булганга. Әллә Болгар концерты булганга. Залда отырган тамашачыларга, мин аларга инде бердән рәхмәтем. Безне вакыт табып, безне тыңларга килгәч, значит, урысча әйтәбез инде монысын. Алар безнең җырдан нәрсәдер ала, нидер ләззәт ала күңелләренә. Чөнки җыр ул бит яхшылыкка өйрәтә. Безнең концертыбыз башкалардан аерылып тора дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки җырчыларыбыз бүген безнең яшь буын, күбесенчә яшь буын инде танылган мэтларыбыздан Зөһрә Шәрифуллина, Искәндәр Биктаһиров булачак, Динә һәм Рафаэль Ватыповлар әйдә калганнарга килгән вакытта, алар исә барысы да яшьләр белән кичә бүген генә татар эстрадасына беренче адымнарын ясаганнар һәм аларны да безнең тамашачыларыбыз җылы кабул итә. Гомумән шундый матур программа төзелгән икән Болгар радиосы тарафыннан. Һәм бу кабат бер тапкыр халыкка чыгып, үзеңнең булдырган әйберләреңне, үзеңнең җырларыңны, үзеңнең булдырган байлыгыңны күрсәтү, халык белән күрешү, халык белән очрашу, халыкны сөендерү булса, икенче яктан үзебезгә бик тә сөенечле. Кабат-кабат сәхнәләргә чыгу. Рәхәт монда. Бүтән артист монда хәбәр, монда кызык. Аның сәхнәсе бер, аның сәхнә артында ничек кызыклыгы, рәхәтлеген күрсәң. Менә монда солянкалар, җыелма концертлар ул безне формада тотарга ярдәм итә. Чөнки монда формада булмасаң, киемнәрне алыштырып тормасаң, үзеңне форма атмасаң, һич мөмкин түгел, чөнки конкуренция бик зур. Мин аларга түземлек телим инде. Шулай гаилә бәхете булганнар өчен мин рәхмәтле. Сөйләшәсең, бик күңелле атмосфера. Җанлы аралашу һәм Болгар радиосы концертларының тамашачылары да аерылып тора. Җылырак кабул итәләр. Менә үзеннән-үзе алар өчен чыгыш ясыйсы килә. Иң сәхнәнең сере гадилектә. Менә нидән күтәрелеп китмәскә кирәк. Чөнки кушларда гүл генә өстә очып бара алмыйлар, кайчандыр төшәргә кирәк. Төшкәч топап китүләре мөмкин. Шул көннәрендә уйларга кирәк. Гадилек. Рәхмәт диясе килә. Гомумән безне эшләтү өчен бөтен мөмкинлекләрне бирәсез. Зур рәхмәт. Без инде концертларында караганда, без инде карыйбыз һәрбер артистның чыгышын, безнең концертка, безнең Болгар радиосы концертына туры киләме бу җыр, туры киләме бу артист, буларның барсында без карап чыгабыз. Һәм инде киләсе концертларында без яңадан да яхшырак, эштәлерәк итәргә тырышабыз. Тамашачылар
Bizim birinci jürimizni bilenler Borsina Eytir Süzüm, Seydaş Hasanjanov, Gülfiya Şakirova. Alarga big zor rahmetlerimizni jetkiremiz. Tağın jırlar kütüp kalabız. Tamaşaçılarının ko'nglina da xush kelir deb umidlanamiz. Tomoshachilar so'rovi bo'yicha hali may oyida da konsert planlashtiramiz. U endi sezonniy yil bu konserti bo'lacak. Lekin konsertlar ana bilan tugalanmaydi. Bu konsertlar endi bizning tomoshachilarimizga, durustroq tinglovchilarimizga yoqin o'yin maqsadidan ishlanadi. Biz bit radio o'sha silibbiz, lekin ul aralashuv FM ishlag'inda g'ana bo'lib qoladi. Mana shu konsertlarda biz tinglovchilarimiz bilan ko'zga ko'z qarab aralashamiz, siylashamiz. Ham bu oradagi munosabatlarni jiltuga bir-birimizga tog'da yoqin o'yga yaxshilab turadi. Bizning endi yaş ayırma 13 yıl, ol endi tege dertli jırlar haman jırlı. O bit endi anlamıyorum, yani endi har 38 yaş 40'a to'lab endi. Men haman tege sahnada ko'rib, og'ir. Hozir meni oshirlar kerak. Sahnaga Sahnaga chiqishlar kerak. Barbekenda Simbedinda.